Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгалар яктыртабыз. Бүген безнең программада. Казанда Нәүрүз театр форумы старталды. Минеңсә, Камал театры һәм гомумән Татарстан ошо форум менән бик файдалы, бик кәрәк эш эшләйләр. Тормыш аны сынаса да ул бирешми. Тәскирә Галимуллина белән таныштырырбыз. Мин пионер да булмадым, комсомол да булмадым, алмадылар үзне халык дошманы баласы булганга. Мәхәббәт һәм гаилә, кайнар хисләр һәм салкын акыл белән Рафаэль Сәлмушевның яңа китабы дөнья күрде. Китап шактый еллар эшләнде, ул бер көндә генә атып торган әйбер түгел. Аңа бер 20 ел вакыт китте. 20-нче гасыр башында барлыкка килгән мөмкинлекләрне татарлар ничек кулланган? Тарихи бранчтан безнең репортаж. Аның төп максаты тарихны, ничек дип әйтим, академик фәнне гади кешеләр өчен җиткерү. Тарихи кадр сәхифәсендә Эстониядә яшәүче татар мөселманнары. Бөтен төрки дөнья көтеп алынган вакыйга. Казанда кабат Нәүрүз театр форумы старталды. Быйылгы кырылтай 300-дән артык катнашучыны берләштерде. Россия һәм чит илдән театр белгечләре килделәр. Программада бик күп кызыклы остаханәләр, ачык дәресләр, семинарлар, театр сәнгатенең мөһим темаларына багышланган очрашулар. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез Ләйсән Вафина. Казан, дәртле Казан, нурлы Казан, моңлы Казан. 5-нче тапкыр узучы халыкара Нәүрүз форумы Казанны тагын да җанландырып җибәрде. Айрыча театр өлкәсендә кайнаучы иҗатчыларына. Нәүрүз форумына һәр вакыт йөрергә тырышам, чөнки бунда байып кайтаһың инде. Рухи яктан да, һөнәр ягыннан да. Минеңсә, Камал театры һәм гомумән Татарстан ошо форум менән бик файдалы, бик кәрәк эш эшләйләр. Чөнки төрки телле театрлар арасында ондай форумнар безнең илдә юк. Ә буна бер урында шундай шәхесләр Мәскәүдән, Питердан килә бит инде. Вислов, критиктар арасыннан Карась, Маноцков, Яцко, улар мастер-класслар бирәләр, дәресләр үткәрәләр, Альшиц бит инде. Менә Рәсәй буйлап олар бер кашанда бер кайдала бергә йыйылмайлар. Көненә 10-12ләп төрле укыту чаралары, шулай ук фикер алышулар, тәҗрибә алмашулар, программага кызыклы спектакльләр дә кертелгән. Быйылгы Нәүрүз форумының нигезе һәм каймагы «Чернобыль идиоты» дип исемләнгән спектакль. Аны Колумбия режиссеры Алехандр Гонсалес Пучи сәхнәләштергән. Шунысы кызык, спектакль ике зур күләмле әсәргә нигезләнгән. Федор Достоевскийның «Идиот» һәм Светлана Алексеевичның «Чернобыль дығасы» дип исемләнгән әсәрләренә. Шушы ике төрле һәм кызыклы текстның кушылуы ғәжәйеп нәтиҗә биргән, ди Казан режиссерлары. Һәм шушы спектакльне тамашачылары испан телендә карый, колакчыннар аша тәрҗемәсен тыңлый ала. Чернобыль идиоты дип исемләнгән спектакльне 31 майда да күрсәтәчәкләр. Чернобыль фаҗигасы кешелек дөньясына нинди йогынты ясаган, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрне ничек үзгәрткән, спектакль бу һәм башка мәсьәләләрне күтәрә. Сүз уңайыннан Алехандр Гонсалес Пучина Камал театры белән дуслык җепләре бәйли. Ул биредә тәкъдир спектаклен куйган иде. Аларның уйнау манералары башка төрле. Әйтәм бит, әйтеп үткәнемчә, алар текстны да менә һәрбер сүзне менә шулай темперамент белән бирәләр. Шундый сәхнәдә ни тора, тавыш тора. Сине менә былай алып та китми, син менә гел менә шулай сәхнәдә нәрсә булыр икән, нәрсә булыр икән дип карап торасың. Кемнән генә сорама, барлык катнашучылар Нәүрүз фестивалінің бик югары дәрәҗәдә узуы турында сөйли. Убеждаюсь в том, что организаторы этого форума, они ставят очень благородные цели, они очень долго продумывают программу, они ищут новые формы, они приглашают замечательных педагогов, критиков, режиссеров, они
показывают, конечно, какие-то свои достижения, они расширяют театральные границы, и это такие смелые очень эксперименты в области поиска нового театрального языка. И, конечно, для меня самое главное – это общение. Форумның шаралары, семинарлары, мастер-класслары, ошық дәресләре бір юлы 5 майданшықта бара. Камал, Кариев, Куршақ театрында, актерлар ертінда, хэм Татарстан 2 адресы бойынша орнашқан Қозан федераль университетінда. Россиядан хэм шетелден ең олдыңғы мұғалімнер шақырылған. Құрылтайның шаралары 3-ші июньге қадар дәвам етешек. Лейсін Вайфына, Татарлар, Қозан. Май айы оппоқ шешеклер саубулашу вальсы жиңу бейрәме білән күңілдерді. Әнкей мені бик соғынсаң, қора қияш байышын, шул ешкіне билеріме будым салдат қойышын. Фронттан әнисіне язған шиғри юллар бүгінде ұзатып келе оны. Дәскере Ғалимулины бала шақтан ұқ қойғыны елмайып қоршалырға иренген ақыры. Қоғылулы ғайлә болдық шул бізде ол. Бүгінде сыны оны язмыш, тек ол бирешми, үрнәк болып яши. Оның келешек буынға әйтір сөзі байтақ. Бүгінгі бәхетлі тұрмышымызға біз Бүйік Отан соғышы ветеранларына рәхмәтлі. Россияның қойсы түбегінегіне, қойсы пішмағынағына келіп шықмық, оларға қадір құрмет. Қазір біз Балташ районы Түбән Кіне ауылында. Ғыммен әлігі районда 186 Бүйік Отан соғышы ветеранына, әм тұл қатынларға юртлар салып бергенлер. Шындыларының бірсінде біз бүгін қонақта. Киевге келдім. Неше жылына? 50 жылда келдім. Хәм поштада начальник отделения связи болып үшлей башладым. Оңынше 4 бала әнилері желкәсіндә қала. Бүйік Отан соғышына қадар гүрләп тұрған ғайлә ағашының тамырына болта білә шапқандай, әтиләре колхоз рәйесін қолға алалар. Хәм халық дұшманы ясайлар. Мен пионерда болмадым. Комсомол да болмадым, алмадылар өзіне халық дұшманы баласы болғанға. Әбет ол оқытушы боларға қиялана. 7-ші сыныфтан соң орша педучилищесіна бара баруын, тек биографиясы туры келмеш ол, алмайлар. Әтесінің қолға алынуы сәбәп бола. 17 яшымда шинел кидіртіп, соғышқа алып кеткенде, биография керек болмады дейт әскер апа көз яшына тығылып. Күн-түн башта өз районында, онан Чувашстанда окоплар қазайлар. 43-ші жылы сентябрьде қайттық, та 43-ші жылының июнінде енді мені солдатқа жіберділер. Сонда ауыз айтып сесетілі біздің соғысқа кеткені, ол ранен болып қайтты. Ауыл кішілері бетенді. Біз шушы үш қыз бала кірдік күрішерге. Ай, Яқов ағай, есен сау еріп қайттың ба? От қайтылы қызлар! Сіз мұнда мүні, соғышта түгіл мүні, анда қатын қызылар көбейс. Хо, от қатылы қызылар дейді бұл бізге. Ол шоңнан соң әне үйінде енді бізге не болды. Комиссияға түшерге. 1943 жылының июнінен 1944 жылының ғинварына қатлы Қозанда ілімтәші болырға әзірлейлер оларына. 40-шы завод ішіг алдында землянкылар қазып, шында тұралар. Еділден оғып келген салалардан оғаш бұшатырға да ерейлер. Шушында оқ оларға карабиннар беріп, отарға да еретелер. Ол бентовқа деп отала, үштейкілі болсағына, біздікі карабин үштейсіз мұлтықлары е. Шушы мұлтықтан отарға үреттілер бізіне. 44-ші жылының ғинварында соғышқа шығарып жіберділер. Жолда барғанда 2 мәртебе бомбаға тұтулар болды. Бізге приказ болды, шешілік жерге. Біз вагондардан түсіп жерге шешілдік. Бомбежкалар өткеш кіріп отырдық. Біз не алып бардылар Корыстин шәһәріне. Демленкілер қазы башладық. Бомбаға тұтулар хаман дәуам еті. Сонда біздің иптәшлеріміз өліп қалды. Менімді ең ерлесіп біткен, бізге қызмет еткеннен бері бірге өлген бір иптәш қызымда вафат болды сонда. Онан соң бізіні көшерділер, екінші шәһәрге. Бізіні көшерділер
Ровного да, ровнодан тағы Сарны шәһәренә күсерле. Бер үзлексез күшүнү һәммәсендә землянкалар казып, катушкаларны өстерәп, элемтә чыбыкларын сузу. Сырна елгасы аша салынган күперне дә саклыйлар алар. Алманияга илтә торган бердән-бер тимер юл була ул. Зенитный сяц бул. Без 3-нче дивизион идек. Мин вот-вот управление зайдым. Бездән түбәнрәк Слуш елгасы кырыенда ул. 7-нче дивизион я күпернең тиягында. 8-нче дивизион я шушы Слуш елгасы буенда торганда безгә концерт бригадасы килде. Шунда бер җыр татарча кошлар кебек җырладылар. Ул җырны минем алда бер мәртәбә ишеткәнем юк. Бер-бер мизлим. Шуна ишеткәч тә җылый башлады. Мин зылағаш түгір ұс қызлар да жылы. Олар да шушы Татарстанда бір мұхитті, бір кейтін ғап үткен балалар бейт. Олар бейі үші бар ей татарша, татар қызы. Мен ойладым, бойлайым, әгер де бұларын есім фамилиясын жазып алыр мұн әлдейп. Но есім фамилияларын жазып алырлық болмады. Бомбаға тұтулар башланды да біз таралыштық. Тәскер апа әзләп таба ул кызларына, тик аңынчы ниләр булганын киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Миңа калса әлеге әңгәмә күпләргә кызыклы булачак. Онда сезнең кадерлеләрегезнең дә язмышы бит. Ансында сөйлимсең? Сөйлә. Телевизордан сугышта катнашкан хатын-кызларны күрсәтәбез дигәч, карап торган телевизордан Хадиша бар шунда. Биюче кыз. Хадиша бар. Шуннан шул телевизорга хат яздым мин. Хадишәне қойдан келген ол кім ол? Ну, оның адресін дей бәрділер. Хадиша білен біз Қазанда бірнеше тапқа ұшыраштық. Мені ұшы. Ләйсәнә Садыретдинова, Татарлар Түбән Кенә ауылы, Балташ районы. Сіз Татарлар тапшыруын қарайсыз. Программа бізнің икенші үлешендә. Мәхәббәт һәм гаилә, кайнар хисләр һәм салкын акыл белән Рафаэль Сәлмушевның яңа китабы дөнья күрде. Бу китап шактый еллар эшләнде, ул бер көндә генә атып торган әйбер түгел. Аңа бер 20 еллык вакыт китте. 20-нче гасыр башында барлыкка килгән мөмкинлекләрне татарлар ничек кулланган? Тарихи бранчтан безнең репортаж. Аның төп максаты тарихны, ничек дип әйтәм, академик фәнне гади кешеләр өчен җиткерү. Тарихи кадр сәхифәсендә Эстониядә яшәүче татар мөселманнары. Сугыш җыры балалары мәңге яшисе килә. Җырларыңда безне юаттың. Һәм тагын башка бик күп китаплар, җыентыклар авторы, журналист, хәйриячы буларак беләбез без аны. Сүзебез Рафаэль Хаҗи улы Сәлмушев турында. Шушы көннәрдә аның тагын бер китабы дөнья күрде. Мәхәббәт һәм гаилә, кайнар хисләр һәм салкын акыл белән дигән баш астында чыкты ул. Әлеге китап хакында тулырак киләсе видео язмада. Редакциябез Рафаэль Хаҗи улы Сәлмушев белән инде шактыйдан таныш. Әлдән әле төрле очрашулар уздырып, яңа китаплары белән куандырып тора ул. Менә бүген дә безне үзенә кунакка чакырды. Бер сәбәпсез генә түгел әлбәттә, яңа гына дөнья күргән мәхәббәт һәм гаилә, кайнар хисләр һәм салкын акыл белән китабы юлга алып чыкты безне. 20 ел дәвамында язылган хезмәте ул аның 60-ка якын хикәясе урын алган анда. Хикәяләр эшләнгән чынбарлыкка таянып, менә кемдер сөйли, аны инде эләктереп аласың да, әлбәттә инде үзеңчә аны хикәяге әйләндерәсең. Һәр бер хикәя башлана әлбәттә мәхәббәттән. Мәхәббәт сүзе кабатланмыйча хәлис ул китапта, чөнки бит инде һәр бер гаилә төзелә мәхәббәт нигезендә. Мисал өчен алсак, ниндидер бер гаиләдә әйтик аның иреме, хатынымы аерылышырга йөри икән, менә бу китапны укып чыкса, ул бөтенләй икенче яктан тормышка карарга мөмкин. Ул шундый мисалларда билгеленгән,
нәтижені бик тез ясарға мүмкін деген шикілді. Бұ китап 39-шысы, ана авторның өзіннен алырға бұла. Инде Рафаэль абуй білен де яқыннан танышып кетек. Тумышы білен Спас районының Иске Рәжеп ауылыннан ол. Шиттен тұрып Мәскәуінің техника қорқынышсызлығы, хәм қызметні сақлау институтын тамамлай. Хүнәрі бойынша әшлей, әммә ижаттан баш тартмай. Ижатқа келу менің енді 12-13 жаста ук туған еді. Армениядан қайтқанда енді шулай ішлеп жүргіштім. Әти, әни 60-шы жылда біз бардық уақытта Хайып Вахидның барадыры бірінші мәхәббәті. Анда ойнайдыры Наиля Гәрәева, мына шуның ойнауы миңа бик тәсір итті. Нендейдір бір дәріш жасады екенмін. Мен аны Татарстан яшьләренә яздым да басылды. Мына шуннан соң китте, китте инде мына хатта 57 ел вакыт узды инде. Инде мине хәбәрче буларак күреп алдылар да журналист статусы бирделәр. Язмаган темам калмады. Бөтен газеталарда татар матбуатында килеп катнашып килде. Шуңа күрә инде укучылар мине күп тә беләләр. Инде хәбәрчелек стажы тәҗрибәсе зур булгачтан аннан соң китапларга күчтем инде. Беренче китабы Нәфис сүз остасы Әзәл Яһудин турында була. Әзая гомер бик жәл дип аталган җыентыгы укучылар тарафыннан зур кызыксыну тудыра. Республикада беренчеләрдән булып наркомания турында татар мәктәпләре өчен язылган китабы уланың. Хөкүмәт ярдәме белән 6700 данада нәшер ителә. Аны мәгариф министрлыгы бик тиз эләктереп алды. Башта мин шушы китапны язар алдыннан шактый гына фәнни китапларны карадым, хөкүмәт тарафыннан чыгарылган. Әлбәттә, аны бала аңлый торган фәнни китаплар түгел ул. Шуның өчен инде мин уйладым да, этәрде беренчедән күрше малае менә урамда егылып үлде. Шуннан соң ул миңа тагын да күч бирде дә, мин хикәяләр шулай ук туплап менә яздым да, аны Шушок наркомания буенча крышу дәүләт комитеты да бик тиз электр булды. Һәм татар мәктәпләре өчен моны кулланма итеп чыгардылар. Гомумән, Рафаэль Сәлмушев танылган татар шәхесләренең исемнәрен мәңгеләштерү буенча да зур хезмәт куя. Аларның тормыш юлын өйрәнеп, укучыларга таныта. Китап язу, иҗаттан тыш, хәйриячелек белән дә шөгыльләнә. Казан шәһәре татар ветераннарының яшәү яме милли мәдәни клубы җитәкчесе дә ул. Шушы клубны ачканга тулды 20 ел. Бу татар ветераннарының берләшүе. Инде шулай ук аңа кушылдылар аяктан йөрүче инвалидлар. Бу бөтенесе бушлай эшләнүенә үзебезнең җир сәнгатендә яклыйбыз. Шулай ук аннан соң туган телебезне дә яклыйбыз. Менә шундый эшләрдә барабыз. Игътибарлы, тырыш, милли җанлы кеше Рафаэль Сәлмушев бергенә дә тынгы белми. Менә бүген дә инде яңа иҗат планнары белән яши. Эш клубның тарихын язам инде. Әлбәттә, ул китап альбом була. Ну, чиратта тора әле яраткан җырчым Зиннур Нурмөхәммәтов. Менә аның турында истәлек китабы юк, ул бит инде безнең җыр сәнгатендә шактый зур урын алып торган кешебез. Киләчәктә дә иҗат дәртегез сүрелмәсен, каләмегез үткер булсын. Гөлия Садыйкова, татарлар, Казан. Илебез тарихы гаят бай. 1920 елда РСФСР составында ТСР төзелү мөһим вакыйга. Моны тарихи бранч утырышына килгән яшьләр дә ассызыклый. Тарихи бранч күпләргә таныш булган, тарихка багышланган яңа форматтагы клуб. Проект тарих белән кызыксынучыларга, аны тирәнтен өйрәнүчеләргә багышлана. Бу юлы тарихи клуб утырышы Казан кирмәненең манеж күргәзмә залында узды. Яшьләр тарих белән кызыксынучылар 20-нче гасыр башында барлыкка килгән мөмкинлекләрне татарлар ничек кулланганы турында сөйләштеләр. Тарихи бранч инде һәр бу безнең бер җырлап уза торган проект. Гадәттә айга бер, ике айга бер була ул. Һәм аның төп максаты
тарихыны, академик фәнне ғади кішілер үшін жеткіру. Түгәрәк үстәл, лекторийлар, темалар түрлі һәм актуаль. Тарих білен қызықсынушы яшләр, журналистлар һәм жәмәғәт эшлеклеләре. Бұлардың барысында бір мақсат бірләштерә. Татарстан Республикасы тарихын өйрәнү, аңа қызықсыну яту һәм халыкны җәлеп итү. Татар халкының һәм Татарстанның дәүләтчелеге турында сөйләшәбез. Татар республикасының оешуына хәтта нинди вакыйгалар булган һәм ул вакыйгалар Татар республикасының оешуына нинди тәсир калдырган шуның турында сөйләшәбез. Тарихи бранч Татарстан республикасының архивышы буенча дәүләт комитеты һәм бөтен дөнья татар яшьләре форумының уртак проекты. Яшьләрне җәлеп итү өчен бар көчен куялар. 100 yıllık umayından arşiv işleri boyunca devlet komiteti tarafından mine şundi mine kitaplar çıkarıla başladı. Minelar mine mısı neyinde reuştetiga, albom reuştinde, подарочный издание сам академический фен издание. Әлеге китаплар Татарстан Республикасы белән федераль архив хезмәткәрләренең уртак нәтиҗәсе. Биредә урын алган фото, документлар, эш кагазлары әлеге чорны тасвирлый. Безнең инде татар халкы ул вакытта бик актив булган. Һәм инде менә шушы китаплар белән танышып була китапларда. Ул шушы мәсәлән 17-нче елгы революция беренчесе яңгырагач тагын. Гомумән шул процессларда дип әйтик, бик актив катнашулар. Анда күп кенә комиссиялар барлыкка килгән, күп кенә съездлар. Һәм инде шул менә национальный культурный автономия дигән бер дефиниция барлыкка килә. Һәм инде шуннан чигенмичә, шушы дефиниция дип әйтик инде, ул әз генә үзгәрә торып безнең республика өрнәп китте. Татарстан Республикасы күп милләтле дәүләтебез тарихында һәр вакыт әһәмиятле урын биләде. Аның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге галимнәрнең игътибар үзәгендә. Самое историческое событие в истории татар того века, начало 1918 года, вот этот период напряженности, когда национальная татарская буржуазия, национальная интеллигенция была готова сказать свое политическое слово, но она оказалась слишком высокоморальной, слишком людьми принципа, чтобы развязать гражданскую войну в Казани с большевиками ради достижения даже своих политических целей. Вот этот момент очень важный, потому что он, во-первых, говорит, конечно, хорошо о представителях татарской национальной элиты, которые против своих же, которые оказались в том числе и на стороне большевиков, не подняли оружие. Но в этом и есть некий трагизм, что побеждает тот, кто ведет себя более беспринципно, заключает и расторгает договоры, идет, грубо говоря, по головам. Но это логика истории, увы. Бүгенге очрашу беренче чыганаклар белән танышу һәм ТАССРның 100 еллыгы якынлашкан көннәрдә моннан бер гасыр элек булган вакыйгаларны искә төшерү мөмкинлеген тудырды. Үткәнебезне, бүгенге хәлебезне тирәнтен аңлау һәм кыю рәвештә киләчәгебезне төзү безнең бурыч. Роза Диятуллина, Татарлар, Казан. Тарихи кадр сәхифәсе халкыбызның тормышын төрле фото сүрәтләр аша сезгә җиткереп барырга тырыша. Бүген без милләтебезгә һәм ислам диненә тугры булып калган Эстонияда яшәүче татарлар турында сөйләргә булдык. Яуыз Иван гаскәрендә хезмәт иткән вакытта көчләп чукындырудан төрле сәбәпләр белән качып килгән татар мөселманнары бу илдә үз тормышларын кырып җибәрәләр. Эстониядәге иң зур мөселман җәмгыяте 1721 елда Эстония Россия составына кергән вакытта яша. Рус гаскәрендә хезмәт итүче татарларның күбесе отставкага чыккач, монда җирләр ала һәм шунда йортлар төзи башлый. Шулай итеп, татар бистәләре, татар исемен йөртүче урамнар да барлыкка килә. Халкыбызның тамырын корытыр өчен патша әмере белән татарларны җирле халык белән катнаш никахлар корырга мәҗбүр итәләр. 1861 елда крепостной хокукны бетергәч, халыкка сәүдә итү мөмкинлеге ачыла. Күп кенә татарлар шул юл белән дә Эстониягә килә. Татар бае Сибгатулла Мәгдәвил җир алып мөселман зираты да булдыра. Беренче дөнья сугышы вакытында күп кенә татарлар Алман иленә һәм Финляндиягә күченеп китәләр. Шул ук вакытта Россиядәге гражданнар сугышы басымы астында Татарстаннан да Эстониягә татарлар агыла башлый. 1928 елда Нарвада, 1940 елда Таллинда мөселман мәхәлләләре булдырыла. Күп кенә татар җәмгыятьләре нәкъ бу шәһәрләрдә яша. Монда якшәмбе мәктәпләрендә татар теле, тарихы, мәдәнияте, гореф-гадәтләре белән бер рәттән дини тәрбиягә дә өйрәтәләр.
1940 елда татарлар истоннар кебек оккупация астына элегелер, сүргеннәргә сүрелеләр. Бөек Ватан сугышы вакытында да татарлар бик каты карала. Дини җәмгыятькә дә бөтен куркыныч яны башлый. 1980 елларда милли үз аң үсешала һәм 1988 елда татар мәдәнияте оешмасы барлыкка килә. Ә 1989 елда ислам җәмгыяте теркәлә. Эстонияда яшәүче татарлар хәзер дә үз милләтен, динен саклап, дус тату яшиләр. Бүгенге менә шулар. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.